Хәзер мин сезгә бик тә кызыклы бер метод күрсәтәм. Ничек итеп 3 каталог эчендә без автомобиль розыгрышында катнаша алабыз һәм дә 80 меңлек премия алабыз. 3 каталог эчендә без сезнең белән директор була алабыз. Ничек итеп? Мисал өчен. Мин килдем ди 100 балл ясадым ди бу әлеге беренче менә хәзерге каталогта чакырам ди 3 кеше, чөнки минем өчесе автомобиль розыгрышында катнашырга тели. Автомобиль розыгрышында катнашыр өчен безгә 100 балл җыярга кирәк. Шуңа күрә без барыбыз да дүртебез дә 100 балл җыябыз. Беренче каталог, димәк әлеге каталогта без 4 кеше 400 балл җыйдык. Һәм безнең доходыбыз 1728 сум булды. Без дөресрәге мин монда 6%ка ирештем дәйме беренче каталогта. 6% 1728 сумлык маркетинг план буенча доход алынды. Алга таба икенче каталог. Икенче каталогта без барлыгы 13 кеше булабыз. Менә карагыз. Икенче каталогта менә әлеге кешеләребез чакыралар, шулай кешеләр. Алар да 100 балл ясыйлар. Менә санап карый аласыз. Димәк, безнең ключевой кешеләребез шулай кеше чакыра 100 балл. Барыбыз да ясый 100 балл. Икенче каталогта biz 13 кеше булабыз. 100 балл ясый торган 13 кеше булабыз, кызлар. Һәм безнең доходыбыз монда, доходыбыз монда 11232 сум. Маркетинг план буенча. Инде тулы балыбыз 1300 балл. Бу димәк безнең 12%. Алга таба дәвам итәбез. Безнең бит инде бу кешеләребез шулай ук 100 балл ясады бу каталогта. Алга таба да 100 балл белән баруны дәвам итәбез. Чөнки безнең автомобиль розыгрышында катнашасыбыз килә. Һәм киләчәк партнерлар да шулай ук безнең 100 балл ясарга тиеш булар. Шул кешеләребез, соңгы килгән кешеләребез 3 кеше кушалар. Һәрбер 3 килгән кеше барсы да 100 балл ясый. Чөнки алар автомобиль розыгрышында катнашалар. Һәм безнең менә сезон ахырында 3нче каталогта без 40 кеше булабыз. 40-ыбыз да безнең 100 балл ясый. Димәк, безнең общий балл 4000 балл була монда. Бу димәк безнең 23% директор. Димәк, монда мин дип санап киткәнмен икән. Димәк, менә мин монда 3нче каталогта директор дигән сүз 23%, кызлар, 4000 балл. Менә шулай итеп, мин монда санадым. Бу каталогта килдем мин. Мисал өчен әйме? Килдем, 3 каталог рәттән менә шулай итеп кешеләр чакырдым. 100 балл, 3 кенә кеше чакырдым. Ул кешеләр дә 3 генә кеше чакырдылар. Һәрберсе 3 кеше чакырды. Һәр каталог саен 3 каталог рәттән без бары тик 100 генә балл ясадык. Һәм мин бу очракта директор булдым. 23%, кызлар, 66240 минем зарплатам, доходым һәм 80 меңлек премия компаниядән. Розыгрыш автомобиль. 80 меңлек премия, әлбәттә, инде ул безнең 8 каталог рәттән директор тоткач бирелә. Директор булгач инде директорның тотып була, кызлар. Менә шундый 3 каталог эчендә директор булу сире сезгә.